İsәнмесез, кадерле дусларым, ни хәлләрегез бар, әкият сөюче, кадерле якыннарым. Без сезнең белән бүген исә тамак бәләсе турында әкият тыңларбыз. Аны исә испан халкы бик яратып, кич белән балаларын йоклатканда сөйли икән. Тыңлап карагыз әле, сезгә дә ошармы? Бұрын заманда яшәгән ди булган ди бик тә хәйләкәр төлке. Ул шундый хәйләкәр булган. Ул бер дә инде менә ялганда мише хәйләләмичә яши алмый икән. Көн саен кич белән авыл читендәге зур бер китәклеккә тавык ашарга йөри икән. Кичкенә генә бер тишектән шуышып керә дә, шунда ике тавыкны ашый да, шул тишектән кире шуышып чыгып китә икән. Күбрәк тә ашар иде, ләкин бит корсагы аның күпрәчәк һәм әле шуышып кергән тишеккә сыймаячак. Шуңа күрә ул икедән артык тавык ашый алмый икән. Менә көннәрдән бер көнне төлке тагы тавык белән сыйланырга дип кунакка киткән икән. Юлда моңа бүре очраган. «Эй, кода, кая киттең шулай ашыгып?» дип сорый икән бүре моннан. «Кая булсын инде? Менә тавыклар белән сыйланырга барам. Әгәр дә теләсәң, мин дә сине үзем белән ала алам». «Әйе, син бит алдакчы. Хәтерлисең әле теге вакытта гына мине алдаган идең. Юк, бар мин анда. Ашамыйм ул син вәгъдә иткән тавыкларны» дигән бүре. Исем китте. Ышансаң ышан, ышанмасаң юк. Әгәр дә менә минем белән барсаң, миңа ияреп барсаң, син тулып күбенгәнче ашап кайтачаксың. Тавык итеннән авыз итәчәксең дигән. Нишләсен инде бүре? Әлбәттә, төлкенең бу сүзләренә ышанган һәм аңа ияреп абзарга киткән. Менә алар китәклеккә әлеге тишектән үрмәләп кергәннәр. Әлбәттә, инде икесе дә сыйганнар, чөнки бит әле алар бер нәрсә дә ашамагач, аларның да корсагы үсмәгән. Төлке бер тавыкны эләктереп ашаганда, бу тишеккә сыям микән әле дип башын тыгып караган. Моны күреп бүре: «Эй, кода, кая киттең? Әллә мине калдырып качмакчы буласыңмы?» дигән. «Юк, бүре абзыкаем, нишләп ташлап качыйм инде? Мин бик гадел төлке, менә хуҗа килми микән дип карыйм. Әгәр дә ул килсә, икебез дә чыгып качар идек. Беркем дә күренми, аша дигән». Әлбәттә, инде төлке икенче тавыкны тотып ашаган. Ашаганда сыям микән әле дип әлеге тишектән чыгып караган. Бүре тагы: «Эй, кода, кая киттең?» дигән. Менә һаман да синең өчен борчылып, хуҗамазар килеп чыгып харап итмәсен дип тикшереп кенә карадым. Аша дип үзе кырыйдан гына елмаеп карап тора икән. Бүре исә бөтен тавыкларны пран-зоран китереп корсагына тутырганда күбенгән. Әлеге тавышны ишетеп хуҗа чыккан. Әлбәттә, инде хуҗаны күрүгә төлке шылт итеп кенә әлеге кичкенә тишектән чыгып качкан. Бүре исә шул тишеккә корсагы белән сыялмыйча кысылып калган. Инде хуҗа зур гына таякны алган да, бүрене бик һәйбәтләп сыйлаган һәм башка монда китәклегенә килмәслек иткән. Төлке исә җылмаеп, авыз кырыендагы мыекларын сөртеп урманына кайтып киткән. Менә шуның белән әкиятем дә бетте. Инде бу әкияттән бик күп гыйбрәт алырга мөмкин. Үзегезнең якын дусларыгыз бар икән, аларны бер кайчан да менә мондый авыр хәлгә калдырырга ярамый. Әгәр дә инде дус ишләрегез авыр хәлдә кала икән, сез аларга ярдәм итәргә, ярдәм кулы сузарга тиешсез. Сез инде бу киңәшемне Хуҗа Насретдинның акыллы киңәшен исегездә тотарсыз дип уйлап, сезнең белән киләсе очрашуларга хәтле сау булашам. Сау булыгыз. Һәм гадәттәгечә сезгә яка мендәрләре җибәрәм. Шундый инде мин. Сау булыгыз.